һәрбер яшь артист театрга килгәндә ул мин Гамлетны уйнар идем дигән фикерләр белән килә. Театрда хезмәт итүче һәрбер хезмәткәр дип әйтик, ул инде билет тикшерүче булсынмы, администратормы, грим салучымы, алар инде спектакль геройларының сүзләре белән сөйләшә башлыйлар. Менә сезгә килгәндә сездә шундый гадәтләр бармы? Без инде күбрәк әтинең әйткән мәкаләләре белән күбрәк сөйләшәбез. Хәзерге вакытта кешегә комедия кирәк. Иҗат юлыгызга күз салсак, сезнең башкарган рольләрегез субханалла шактый күп дип әйтергә Аллага кирәк. шөкер. Һәм әлбәттә инде бергә башкарган рольләрегез дә бар. Штаттан тыш әйберләр килеп чыкканда Лилиягә таянырга була. Ул бер кайсында туктап калмаячак, мондый бер спектакльдә юк иде. Белүемчә, менә Исламия Мәхмүтова махсус сезнең өчен дә рольләр яза торган булган. Язган вакытта мине генә түгел, Ринатны да Ринат менә шушы образга туры килә дип язды. Һәрбер образ ул синең кисәкчәң. Безнең танышуыбыз да шул Курай аркасында башланган. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Театр ул табышма, көтелмәгән хәлләр, мөгъҗизалар. Бүгенге тапшыруыбыз серле театр дөньясы турында булыр. Кунакларыбыз зур театраль династияның дәвамчылары, Татарстанның ат казанган артистлары, Кәрим Тинчурин театр актерлары Ринат Шәмсетдинов һәм Лилия Мәхмүтова. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Хәерле көн, хәерле көн. Хәерле көннәр. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Хөрмәтле кунакларыбыз, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Безнең инде шундый бер традициябыз бар. Гадәттә, тапшыру алдыннан тамашачыларыбыз хузурына кунакларыбыз хакында белешмә биреп бетәбез. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Студиябызның бүгенге кунаклары кино һәм Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театр актерлары. Татарстанның атказан артистлары Лилия Мәхмүтова һәм Ринат Шәмси. Лилия ханым иҗади гаиләдә туып үссә дә, театр дөньясына урау юллар аша килә. 4 ел дәвамында радиофизика белем ала. Тик аннары иҗаттан башка яши алмаячагын тәгаен аңлап, театр училищесына укырга керә. Биредә алар Ринат әфәнде белән бергә белем алалар. 1991 елда аны тәмамлагач, бергәләшеп Тинчурин театрына эшкә урнашалар. Соңрак Мәдәният һәм сәнгать институтында бергә тәмамлыйлар. Әлеге иҗади гаилә шын мәгънәсендә бүгенге театр дөньясының якты йолдызы да, яшь буынга лаеклы үрнәк, тәҗрибәле укытучы илһам чыганагы да. Әллә ничә дистә образларны жанландырып, геройларының тормышын күңелләре аша уздырып, тамашачылары күңелендә лаеклы урыннарын тапкан шәхесләребез алар. Әңгәмәне Ринат әфәнде сездән башлап җибәрәсе килә. Чөнки иртәгә Кәрим Тинчурин театрында сезнең юбилеегыз билгеләп үтеләчәк. Менә шул хакта сөйләп үтсәгез иде, ниләр көтелә? Белүемчә, инде башта спектакль күрсәтеләчәк. Алла бер салатлык иртәгә дип көтәбез инде. Башта котлаулар булачак. Аннан соң инде халык хузурына спектаклебезне тәкъдим итәбез. О спектакль безнең уже уйналган әйбер. Туфан Миңнуллинның Алай түгел булай ул дигән әйбере. Мин аны яратып башкарам. Анда мин берничә образда чыгам, чөнки бу скетч комедия. Комедия кирәк. Димәк, тамашачылар рәхәтләнеп күңел ачып та китәчәкләр. Әлбәттә, ял итеп китәрләр дигән өмет бар. Һәм ялгышмасам, әлеге спектакльдә гаилә кыйммәтләре чагыла. Шулай бит? Әлбәттә, гаилә кыйммәтләре. Гаиләдәге мөнәсәбәтләр, ата, ул, кыз, ана, менә шул бер-берсенең мөнәсәбәтләре шула күрсәтелә. Шул ук вакытта тәрбияви спектакльдә. Әлбәттә, театрның гомумән аның төп эше ул халыкны тәрбияләү.
Менә гадәттә бит инде юбилей ул ниндидер нәтиҗәләр ясау һәм шул вакытта инде киләчәккә яңа планнар кору өчен бер дигән сәбәп дип әйтсәк тә дөрес булыр. Менә шуннан чыгып сорыйсым килә. Гомумән иҗат юлыгызга борылып карасак, барысыннан да канәгатьмесез һәм киләчәккә нинди планнар белән яшисез? Туктагыз әле, бу 50 яшь дигәч тә, юбилей дигәч тә ул бит әле теге, әлбәттә, минем шушы вакытта үземнең туганнарым, классташларым, курсташларым халкым алдында, тамашачым алдында ниндидер сынау тоткан кебек, әлбәттә, сынау биргән кебек була ул, әлбәттә. Ләкин әле бу бит әле минем гомернең уртасы дип кенә әйтергә була, чөнки ниндидер нәтиҗә ясарга иртәрәктер дип уйлыйм. Әлбәттә, уйныйсы килгән образлар, уйныйсы килгән рольләр алар бик күп. Бик күп. Һәрбер яшь артист театрга килгәндә ул мин Гамлетны уйнар идем дигән фикерләр белән килә, шундый амбициялар белән дип әйтик инде. Ләкин һәрбер эшкә дә эләкми бит. Әлбәттә, мин Гамлетта уйнадым, ләкин мин Гамлетны уйнамадым. Король Клавдийны уйнадым. Уйнарга туры килде. Бу антагонист роль, кире образ. Ләкин шунысы бар, кире образ күп мәйбәт уйнаса, оңай образ шул кадәр әйбәтрәк чыга. Андый ягы да бар. Лилия ханым, һәм миңа калса, иртәгә булачак юбилей чарасы сезнең өчен дә шундый дулкынландыргыч җаваплы мизгелләрнең берседер. Нинди хисләр кичерәсез? Әлбәттә, мин бик дулкынланам, чөнки мин үземнең 50 яшьлегемне үткәргән вакытта миңа алай авыр шикле тыелмаган иде. Менә мин үземнең теге 55 яшемне үткәргән шикле тыела миңа хәзергә. Ринатның 50 яшьлеге. Уртак бәйрәм. Уртак бәйрәм, шуңа күрә әлбәттә чабабыз, йөгерәбез, монсын сөйләшәбез, тегесен сөйләшәбез. Әйбәт кенә узып китсен дип өметләнәбез инде. Тамашачы әлбәттә килсен, безне карасын. Менә шул котлаулар булачак, аларны да менә сөйләшеп бетерәсе бар. Шуңа күрә менә андый әйберләр бик дулкынландыра. Алла бирсә барсы да әйбәт булыр дип өметләнеп калабыз. Чөнки иртәгә комедия булгач кешенең кәефе дә күтәренке булыр, Алла бирсә, шулай дип өметләнеп калабыз. Хәзерге вакытта кешегә комедия кирәк. Бу теге дөньяви мәсьәләләргә теге менә көз нинди матур килде. Көн сайын яңгыр ява. Күңел үсми нәрсәгәдер, нигәдер теге шундый күңелсезлек менә кояш телибез, юк. Шуңа күрә кеше каядыр барып, күңел ачарга тели. Киләләр театрга, комедия карыйлар. Рәхәтләнеп ялайтып кайтып китәләр, рәхмәт әйтеп. Ул ягы да бар. Менә сезнең иҗат юлыгызга күз салсак, сезнең башкарган рольләрегез субханалла шактый күп дип әйтергә кирәк. Аллага шөкер. Һәм әлбәттә инде бергә башкарган рольләрегез дә бар. Менә ничегрәк икән ул бергә уйнау? Бу авырракмы, җаваплыракмы, җиңелрәкме? Җаваплылык әлбәттә бар. Без бит инде икебез дә артист булгач, артистлык һөнәренең төп нечкәлекләренә кадәр беләбез, шуңа күрә бер-беребезгә инде теге Ярдәм итеп. киңәшләр биреп, ярдәм итеп, үзеңне читтән күреп булмый бит. Шуңа күрә читтән күренгән начар якларны алып барырга тора, менә монда булайрак эшләп кара әле дигән фикерләр белән бер-беребезгә ярдәм итәбез. Аннан соң критика бик көчле. Өйгә кайткач инде бер-беребезне сүгеп тә ташларга мөмкинбез, чөнки бүген бөтенләй җиренә җиткереп уйнамадың, алай фальшивиттергә синең хакың юк. Тамашачы акча төләп килгән, ул сине карарга килгән, алай эшләмә бүтән дип. Андый әйберләр дә булгалый. Менә бу творческий гаилә шундай инде. Ул гаиләнең үзенә. Өйгә кайткач та һаман шушы театр белән яшибез. Театр белән яшибез. Ул беркайчан да бездән аерылмый. Ул өйдә дә, эштә дә, башка вакытта да, бакчада казанганда да карал, теге спектакльдә шулай булды дип. Анда да сөйләшү шул гел шуңа әйләнеп кайта. Гомумән гел театр турында сөйләшәбез без. Әлбәттә, теге бергә уйнарга туры килгән дигән сүздән инде безгә Без Ринат белән бер спектакльдә катнашканыбыз бар, әмма ләкин ирле хатынны булып, без бары тик партнерлар булып 2 спектакльдә гына уйнадык. Ансын берсе Симит минем бер генә, ул теге беренче куелышында инде әни язган әсәр инде ул, һәм үзе куйганда, һәм күрәсем килгән иде дигән спектакль ул бездә әлдә бара, менә аның 10 еллыгын үткәрдек без. Аннан соң Мирсәй Әмирнең Гөлшаяны булды. Гөлшаянда бергә уйнадык. Анда ирле хатынны уйнамадык, әмма ләкин партнерлар булып уйнадык. Менә ул комедияны әйтеп китәсе килә. Ринатка ничектер мин Ринатның теге бөтен алымнарын, бөтен нәрсә эшләргә теләгәнен күз карашыннан аңлыйм. Шуңа күрә миңа Ринат белән
Уйнауы әлбәттә җиңел. Мин дә Лилияның сәхнәдә нәрсә эшләргә мөмкин икәнлекләрен бик ачык беләм, шуңа күрә ниндидер теге штаттан тыш әйберләр килеп чыкканда Лилиягә таянырга була. Ул бер кайсында туктап калмаячак, мондай бер спектакльдә юк иде дип, ул алып китәчәк, импровизациягә бирелеп булса да, андый әйберләр дә була. Көтелмәгән хәлләр сәхнәдә килеп чыккалай. Ул ышкынып та китәсең, кычкырып көлеп тә куясың кайчагында ниндидер теге вакыйга шундай үзгәреп. Гомумән бер спектакль икенчесенә ошамаган. Ул аны ничек дип аңлатырга да белмим мин. Ул нинди халык килүе, иртә белән нәрсә ашавың, йокың туйганмы, туймаганмы, шуннан да тора. Ул бер спектакль бер кайчанда икенчесенә ошамый. Кино сәнгате әйтеп бер төшереп алдылар, шуны күрсәтәләр. Анда син 4 тапкыр, 5 тапкыр карасын да, һаман артист бер төрле әйберне эшли, бер төрле сүзне әйтә. Спектакль вакытында аның паузасы әз генә озынрак булырга мөмкин. Аннан соң аның теге восприятиесе шушы ситуацияга бит инде восприятиесе бөтенләй бүтән төрле булырга мөмкин. Көчлерәк әйтгәндә менә шуңа күрә спектакль икенчесенә бер кайчанда ошамаган. Ул гел яхшыра гына бара. Ул спектакльнең менә шулай булуы. Һәм бер килеп караган зритель икенче тапкыр килеп карагач, карар, булар бит тагында үзгәргәннәр, тагында бетерәк уйный башлаганнар. Шомарганнар дип кайтып китәләр. Рәхмәт әйтеп. Чыннан да. Әйе. Аннан соң белүемчә, менә Исламия апа Мәхмүтова махсус сезнең өчен дә рольләр яза торган булган. Менә аларга килгәндә ничегрәк? Ул инде махсус сезгә яраклаштырып яза торган булгандыр. Әллә инде киресенчә Яраклаштырып күз аллап. Әни 3 пьеса язды, аның берсе Симит минем бер генәм. Без аны менә 97 елда беренчесен куйган идек. Анарсын Мәхәббәт чишмәсен язды, анысы 2004 елда чыкты. Һәм күрәсем килгән иде дигән пьеса язды, анысы инде 2011 елда без аны уйнадык. Һәм әйтәмче 10 еллыгын үткәрдек. Анда инде икебезгә үк күз аллап. Анда икебезгә дә күз аллап язды. Юк, ул менә язган вакытта мине генә түгел, Ринатны да Ринат менә шушы образга туры килә дип язды. Язган ана да күз уңында. Гомумән пьесаны язганда менә кайбер рольләргә аның инде артистлары әзер иде. Бу рольдә мин моны гына күрәм дип. Һәм аның беләсезме, сәхнәдә шул гомер эшләү вакытында аның шул кадәр җыелган мәктәбе, җыелган груз, опыт дип әйтик инде. Менә ул бу артист менә моны уйнап чыга алачак икән, бер күрүдә әйтеп бирәдер. Һәм кешенең нәрсә булдырасын алдан күз алды беләдер. Шул кадәр тыйымлау көчле иде аның. Шулай. Чыннан да искиткеч шәхесләр безнең берсе иделәр. Әлбәттә. Аннан соң гадәттә менә театрда хезмәт итүче һәрбер хезмәткәр дип әйтик, ул инде билет тикшерүче булсынмы, администратормы, грим салучымы, алар инде спектакль геройларының сүзләре белән сөйләшә башлыйлар. Менә сезгә килгәндә сездә шундый гадәтләр бармы? Әлбәттә бар. Ул инде безнең теге кызык сүзләр, кызык ситуациянең сүзләр битендә алар бөтенесе дә менә шушы кайбер спектакльдә алынган. Без шулай итеп, Ләйсән безне кузгатып җибәреп, әйдәгез әле бер комедия языйк әле, шуны төшерик әле дип сценарий язды. Ул уйнан уймак дигән әйбер. Анда инде без төннәрен шалтыратып, WhatsApp аркылы сөйләшеп, Skype аркылы сөйләшеп, язып, шуларда яза бара, шуларда нәрсә сөйтә бара, ниндидер кызык ситуациялар кертә барабыз. Шулай итеп бу безнең килеп чыкты. Хәзер менә тормышта да без Лилия белән кайчаганда шушы фильмнан сүзләр белән сөйләшеп китәбез. Чөнки без аны үзебез яздык. Шуңа күрә менә күп сүзләр без аны менә шушы сүзләр белән сөйләшәбез. Тик аралашабыз, әйтәбез, аннан соң үзебез көлеп җибәрәбез шушыннан. Гомумән бар андый әйбер ул, артистларда андый әйбер бар. Димәк, артистларда да бар икән. Менә нинди сүзләр популяр? Кайсыларын күбрәк кулланасыз? Мин мәсәлән, аны булай гына әйтеп булмый. Менә мин мәсәлән, берәр кешенең телефонда озак итеп уйнап утырганын күрсәм, алып куй әле шул уенчыгыңны дип әйтәм. Бу ялгышмасам, күрәсем килгән. Лилияның миңа әйтә торган сүзләре. Ачуланып. Без инде күбрәк әтинең әйткән мәкаләләре белән күбрәк сөйләшәбез. Менә мин игътибар иткәнем бар. Әти менә әйтә торганы день будет, пища будет театрга. Аның беренче шундый мәкалә бар иде. Мин аны хәзерге буынга да, яшьләргә дә әйткәлим, не боги кашки обжигают дип.
Гел шушы сүзне Гел шул сүзне әйтәдер ул, бу бик мәгънәле сүз. Безнең бабай бик мудрый булган ул. Бик мәгънәле сүзләр. Бөтенсендә шушындый кешеләр эшли. Сезнең кебек, безнең кебек. Анда бердән мөгезле кешеләр эшләми, менә бу эшне мин эшли белмим дигән әйбер юк. Минем әти дә әйтә иде. Улым, син эшләп кара. Бер тапкыр эшлә, барып чыкмаса тагын бер кат эшләп кара. Тагын да барып чыкмый икән, тагын да эшләп кара. Уйлап килде, тагын эшләп кара. Булмый икән инде, ул синеке түгел, аңа тотынма диядер. Ул дөрес әйткән. Беренче эшләп караганда килеп чыкмаса, кулыңны силтәп, миннән булмый бу дип китеп барсаң, син аны белмәячәксең. Булдырасыңмы син аны, булдырмыйсыңмы син аны? Кешенең булдырмаган эше юк. Бөтен нәрсәне булдыра ала. Кеше яраклаша белә. Ул кешенең аның токымы шундый ул җанвар кеше. Ул бөтен нәрсәне булдыра ала, аны эшләп кенә карарга кирәк. Кайбер кешенең ялкаулыгы куәтле. Кулсытыда, миннән булмый да диде шуңда мәттә. Бабайның шушы сүзләрен гел искә төшергәндә, гел шулай китереп әйтәм. Менә шулай дип әйтә иде бабай дип. Ул дөрестән дә дөрес әйткән икән. Әти хәлең ничек дигәч? Ничек Алда гел, орта чәчәк, янда яфрагы да бар, дия торган иде. Бер кайчан да борын төшермәде. Авызында каракан булса да кеше алдында төкермәде дия торган иде. Күңелендә нәрсә булгандыр, ничек булгандыр, буланы бер кайчан да кешегә күрсәтмәде. Гел авыз ярып, гәзинтеп аны хәзерге вакытта театр хатын-кызлары безгә искә төшерә. Безнең Хәлил абыебыз шулай дип килеп керер иде, бәйрәм булыр иде дип. Менә бит. Сагынып сөяргә генә калды шул. Шундый шәхесләр дөрестән дә бик зур шәхесләр булганнар алар. Чыннан да. Аннан соң менә рольләрегез арасында тормыштагы Ринат белән тормыштагы Лилиягә тәңгәл килгән рольләрегез бармы? Әлбәттә бар инде ул битендә роль битендә ничек дип әйтер, үзеңнең кисәкчең бит анда син каяндыр алып, ничектер кемнедер уйнап, алайтып образ чыгарып булмый. Ул синең эшендә булган кайсыдыр ягың. Шуны китереп кенә чыгарасың бит. Ул синең частичкаң. Ул синең балаң бит ул роль. Ул бит менә кайсы бар ул да авырта дигән шикелле, һәрбер ролең, һәрбер үзенчәлекле. Аның зурысы да юк, кичкенәсе дә юк. Минем бар кичкенә генә ролем. Аны инде, Ринат абыйга мондый роль бирмәсәк тә була дип, юк, сез биреп карагыз әле дигәннәр. Шуннан соң кичкенә генә рольне, автор бөтенләй язмаган рольне мин менә дигән әйтеп, образ итеп китереп чыгардым. Андый да була кичкенә рольләр юк ул. Һәрбер образ ул синең кисәкчәң, ул синең бер өлешең, әлбәттә. Сез нәрсә дип әйтерсез икән? Әйтик, мәсәлән, Мәхәббәт чишмәсе спектаклендәге Зәмзәмия апа. Сезнең уртак якларыгыз бармы? Ул инде шактый кыю дип әйтергә кирәк. Мин аның белән бөтенләй уртак түгел. Мин Йолдызнамәм буенча да мин кыз, мин тыйнак, тыныч кеше, мин андыйга шамам, мин аны менә эшләгән вакытта күбесенчә әнинең характерын алып эшләдем вакытта. Ләйсән, әни инде безнең алар икесе дә Йолдызнамәм буенча укучылар. Алар инде шундый теге алдан барып әти әйтә торган кызым бездә 2-40 кәҗәсе бар инде, берсе әнең, берсе Ләйсән дип шуны шикелле. Аларны күз алдымда тоттым эшләгән вакытта. Әлбәттә, үзеңнән ничек дип әйтим, ул теге менә Ринат әйтмешле кешедән генә карап кына алай эшләп чыгарып булмый, аны барбер үзеңнән чыга ул. Менә шушы образга мин моны эшлим дип, үзеңнең характерыңны әзрәк истеп, менә шушы килеп, синең образың шуннан соң килеп чыга. Теге сразу мин моны уйним, булай итеп уйним гына дип кенә түгел. Аңлашылды фикерегез. Аннан соң Кәрим Тинчурин театрында соңгы елларда бик күп үзгәрешләр, бик күп яңалыклар булды дип әйтергә кирәк. Һәм шуларның берсе әле шушы көннәрдә генә театр бинасында кунак бүлмәсе дә ачылды. Хәзер әйдәгез шул хакта да сюжет карап үтик әле. Я калса безнең тапшыруыбызны тагын да тулыландырып җибәр. Игътибар экранга. 6 ноябрь көне Тинчурин театры туган көнен билгеләп узды. Шушы уңайдан җитәкчелек кунак бүлмәсе ачып җибәрде. Безнең бурыч спектакль, театрда бит спектакль гына булган икән, сәхнәдә спектакль бара икән. Без килгән кунакларга, үзебезнең тамашачыларыбызга төрле яклатып, шушындый уңайлыклар булдырырга һәм аларга үзебезнең кунакчылыклыбызны күрсәтергә тиеш. Кунак бүлмәсендә эшлекле очрашулар, презентацияләр, туган көннәр, төрле бәйрәмнәр үткәрергә ниятлиләр. Шуның берсе без барып күргәне шагыйрә Гөлүстә Шахбанның яңа китабын тәкъдим итү кичәсе. Төрле уңайлыклар дигәннән безнең менә тагы берәү бар. Яшь ата-аналар килеп, үзләренең балаларын калдырып, үзләре спектакль карарга керә алалар. Күбесенең әти-әнисе, әби-бабасы юк, шуңа күрә алар өйләрендә калдырып китә алмый, баланы алып киләләр. Безнең билетерлар
укыган дип әйтик, шуның өчен алар балалар белән төрле уеннар уйныйлар, анда татарча мультфильмнар карыйлар. Проектның төп максаты театрга балалы гаиләләрне һәм яшьләрне җәлеп итү, аудиторияны арттыру. Тамашачы килгән тамашачы монда өенә кайткан кебек кайтырга тиеш. Ул монда ял итеп китәргә тиеш. Ул монда үзенә ниндидер фикерләргә, спектакль караганнан соң уйлар алырга тиеш. Шыннан да театрда эшләр гөрләп бара икән, Билалга таба бара. Барабыз, туктап торга ярамый. Аллаһка шөкер. Менә Ринат әфәнде театр сәнгатеннән кала, сез әле Курай белән дә кызыксынасыз дип беләм. Менә шул хакта да сөйләп үтегез. Мин балачактан, җырларга ярата идем. Мин кызыксына идем. Театр түгәрәгенә йөрдем мин. Җырлый идем, матур иттереп, шигырьләр сөйли идем. Шуннан соң инде менә кайсыдыр нидә шигырь сөйләгәндә, Елка бәйрәмендә миңа Курайда уйнарга өйрән дигән китап бирделәр. Шуннан Ошып, сызымнан карап, Курай ясадым. Аны уйнап карыйм, сызгырмый. Атып бәрдем дә, унтылды. Берәр елдан соң тагын каяндыр килеп чыкты бу. Бөксен төшереп, бүтән бөкетә куйган идем, сызгыра. Бармакларын куеп караган идем, үзеннән үзе килде дә чыкты. Әти тотынды сүгенергә. Нәрсә ясадың? Мәйтәм Курай. Курай мондай булмый ул, ничә булмый. Алты тишек ясагансың бит. Мәйтәм әйе шул. Анда 2 генә тишек була ди Курайда ди. Мин әтинең балачагында, яшь чагында Курай уйнаганын белмәдем. Уланы күрсәтмәде дә, уланы куллап та карамадым. Мин белгәндә. Минем әби уйнаган. Әтинең әнисе. Һәм аның апасы уйнаган. Бик матур иттереп шушы Курайда. Кандас булгандыр инде ул. Мин әкертеңне шушы 6 тишекле Курайда бармакларын дөрес куеп, уйнарга өйрәндем. Аның инде китабында калмаган, өйрәтү дигән әйбердә калмаган инде. Курайда уйныйм. Курай гомумән минем ул юлдашым. Ул күңелемнең бер ничек дип әйтергә, яхшы як вакытында да ул миңа иптәш, начар вакытта да иптәш дип әйтергә була. Моңсу вакытта да алып уйнап җибәрәм, күңелне басам мин аның белән. Менә шундый иптәшем ул минем. Ул мине гомерем буенча алып бара шулай. Безнең танышуыбыз да шул Курай аркасында Менә бит. башланган. Әлбәттә. Мин театр училищесына укырга килгәч, минем анда иптәш хатыным Мөршидә исемле иптәш хатыным бар иде. Ул уйнайды гармонда, мин уйнадым фортепианода, Ринат уйнайды Курайда, һәм менә без шулай шәүләшеп, Группабыз белән шуннан җырлашып. соң бөтен группабызны үз яныбызга тартып, җырлашып, биешеп, шулай итеп, бик күңелле уйнар Лилия белән шулай дуслаштык та. Бергә укырга йөридек, без бер тирәдә тора идек, бергә укырга бара идек, бергә укудан кайта идек. Дуслык, аннан соң эшкә урнаштык, аннан соң шушы дуслык бергә гастрольдә йөргәндә дуслык мәхәббәткә әйләнгәндер инде. Бергә булып пишкәгә бүгенге көндә бик матур гына яшәп ятасыз. Аллага шөкер. Хөрмәтле кунакларыбыз, ни кызганыч, шуның белән инде тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашты. Бетте дә менә. Без инде ихлас күңелдән бәйрәмегез матур үтсен дигән теләктә Амин, калабыз. шулай Алга таба да зурдан-зур уңышлар һәм яңадан яңа рольләр телибез. Сау булашабыз. Килгәнегез өчен тагын бер кат рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.